исәнмесез. Бу юлы видео күзәтүебез Бөтен дөнья татар яшьләре форумы, һөнәрмәннәрнең дөнья чемпионаты һәм республика көне алдыннан чыга. Һәм шул темаларга багышланган журнал турында сөйлибез. Идел журналы, яшьләр басмасы, аның августаны. Тышыкта күргәнегезчә, менә шушы кызлар, егетләр күрсәтә инде үзләренең. Бигрәк тә хәзер заводлар, фабрикалар күпләп ябылып торган вакытта барыбер эш кешеләре кирәк, эш осталары кирәк. Һәм бөтен дөньядан меңнәрчә яшьләр килеп Казанда ярыша. Идел журналында да бу турыда сүз бара, ләкин башта Айрат Фәйзрахмановны тыңлыйк әле. Ул Татарстан бәйсезлеге турында декларация әлегә йокыга аталган ди. Ягъни 30 август алдыннан Татар яшьләре форумының рәисе урынбасары Айрат Фәйзрахмановтан сорашалар. Ничек була хәзер безнең мөстәкыйльлек? Нәрсә хәтерлисез? Син бит инде ни дисәң дә тарих фәннәре кандидаты, һәм бу хәлләрне белүче, сәясәтне белүче кеше. Айрат Фәйзрахманов әйткәнемчә, суверенитет алуның нәрсә аңлатканын әйткән, һәм анда алга китешләрнең сәбәбе булуын әйткән, Татарстанның башка төбәкләрдән үсеп китүен, союздаш республика дәрәҗәсенә күтәрелүен әйткән һәм чыннан да бу кирәкле эш икәнен дәлилләгән. Бусы фәннәр кандидаты сүзе. Шул ук вакытта ул Яшьләр форумы вәкиле һәм хәзерге максималист егетләрнең берсе буларак канәгать түгел. Ул саны чыннан да сәясәттә йокыга талган дигән төшенчә бар. Безнең бәйсезлек әле йокыга талган. Бәйсезлек турында декларацияны уятырга, тергезергә хокукый нигез бар. Ул киләсе буыннар өчен зур бер максат булып тора. Дөрес сүзләр әлбәттә. Ләкин декларация йокыга талганмы, әллә без үзебезме? Шул ук яшьләр үзләре дә әллә хәзерге 90-нчы еллардагы яшьләрдән аерылып торамы? Һәм ничек итеп уятырга? Декларация яки аны багып торучы даирәләр, сәясәтчеләр, хокукый нормалар, федераль хакимият вертикале алар бар һәм аларның басымы да көчле. Ләкин хәзерге яшь буын әлбәттә зарланып, моңаеп, инде әҗәлгә әзерләнеп көтеп тора алмый. Шуңа күрә бу әңгәмәне укыган кешеләрдә шундый тәэсир калыр. Мөгаен хәзер кая барабыз ул һәм яшьләр үзләре яки үзебезнең халык, татарстанлылар, татарлар мөстәкыйльлеккә ихтияҗ кичерәләрме? Кирәкме ул безгә мөстәкыйльлек? Хәзер яңа буын үсеп китте. Шушы 29 ел эчендә инде яңа буын үсеп, ул әти-әни булып хәзер үзләре балалар үстереп тәрбиялиләр һәм менә шушы Айрат Фәйзрахманов аңлаткан фикерләрне алар үзләренең балаларына аңлаталармы? Һәм гомумән кая барасыз алга? Шундый шактый четерекле сораулар туа. Айратның менә шушы әңгәмәсеннән әлбәттә бу сорауларга тулысынча җавап бирелмәс. Анда инде у яшьләр форумының проектлары турында, татар музыкасының хәзерге яшьләр арасында популяр булганы турында һәм шушы музыкаларны да ротациягә куярга кирәк әле, телевидение, радиода да шушы яшьләр форумының яраткан көйләр күбрәк яңгырасын дигән шундый теләкләр әйтә. Әлбәттә мондый теләкләр бар, ләкин булар глобаль теләкләр түгел. Бәлки киләчәктә шушы яшьләр форумнары үтеп киткәчтен ишетербез, бәлки яңа зур масштабтагы фикерләр дә булыр. Иделнең бу санында ата-бабаларның мирасы турында әлбәттә ел сайын әйтелә. Яшьләр йоклаганмы, йокламаганмы дигән вакытта әлбәттә бу журналда өлкәннәрнең уянганлыгы күренә. Шулай ук Рифа Рахман бик үк яшь галимә түгел инде. Ул ата-бабаларның тамгалары, ягъни һәр гаиләнең үзенең гербы, тограсы булган, тамгасы булган. Кәкре таякмы, сәнәкме, көрәкме куйганнар. Ул надан яки белемсез кешеләрнең язмасы гына түгел. Ул шушы гаиләнең гербы, үзенең тамгасы, димәк аның шәҗәрәсе бар дигән сүз. Менә шул турыда шактый кызыклы мәкалә бар. Тамганы фәнни өйрәнү турында сүз бара. Һәм шушы журналда Шәчәк Гәрәевның Зәркәнче егет дигән язмасына игътибар итәргә кирәк. Анда ул Данил Жәлеев дигән егетнең 19 яшьлек Зәркән өлкәсендә WorldSkills'та катнашуын турында яза. Чынында уста кешеләр, егетләр бар, алар шунда катнаша. Һәм шулай ук киләчәк белән бәйле амбицияләр дигән язма менә шушы һөнәрмәннәр ярышына багышланган рәсемнәр һәм әлбәттә монда роботлар, шундый хәзерге яшьләрнең плакатлары күрсәтелә, ягъни менә шушы бәйгегә бармаган кешеләрдә күрерлек репортаж биргән Идел журналы. Шулай ук Идел журналында Казахстан җәмгыятенең җитәкчесе Сәгыйть Жақсыбаев турында
тәфсилі мәгълүмат бар. Ул үзе яшь чагында укырга килгән Казанга, аннан соң галим булып киткән һәм Казанда калган. Ул озак еллар буе милли эшләр белән шөгыльләнә, иҗтимагый эшлекле буларак һәм шушы халык дипломатиясендә зур исемгә казанган. Хәзер инде ул пенсиягә дә чыккан. Әле яшьләр бармы, йокламаганнармы алар? Үзебезнең яшьләр, казак яшьләре белән татар яшьләре ничек хезмәттәшлек итә? Һәм бүгенге төрки яшьләребез хезмәттә һәм эштә, укуда бергә була алалармы дигән сорау туа, әлбәттә, хәзергә җавап юк. Шулай ук икенче тагы бер мәкалә атаклы генерал Даян Мурзин турында. Ул да өлкән буендагы була инде, ул хәтсез вакыт элек дөньядан да киткән ветеран, каһарман. Ул инде Европада көрәшкән җәлилчеләр чорында шушы Гитлер белән көрәшкәндә зур каһарман, легендар шәхескә әйләнгән. Әйе, өлкән буыннарда димәк шундый яшь чагында ук батыр егетләр, кызлар булган. Бу турыда сөйлибез. Бәлки яшьләргә кызык булыр ул Рузия Сафиуллинаның әкияти фастфуд төрле халыкларны төрлечә. Бу әлбәттә галимнәр сүзе, әкиятләр турында, хәзерге замандагы фольклор темалары турында әйтелә. Бу да урамда кычкырып йөргән яшьләр түгел, билим бирүче шәхесләрнең мәгълүматы журнал аша халыкка чыгарыла. Сәрбинә Сәйхилова дигән кызның, Аллага шөкер, яшь кызның шигырьләре, Нәҗибә Сафинаның шигырьләре һәм тагы өлкән буын, тагы тарих. Бу Төркиядә яшәүче татар яшьләренең элекке буыннары ничек булган? Анда рәсемнәр куелган. Истанбулда, Иске шәһәрдә яшәгән татар яшьләре нинди булган? Хәзер алар инде бабайлар, әбиләр, бәлки хәбәрләре исәндә түгелдер. Аллага шөкер, яшьләр турында да бу журналда тагы язмалар бар икән әле. Зилә Нигъмәтуллинаның Алинәккәй дигән язмасында Алина Заһитова турында, аның иҗатына, спорттагы җиңүләренә гашык булган Нияз Хуҗаәхмәтов аның рәсемендә эшләгән. Алтыным дип атала ул рәсем. Һәм инглизчәдә әйтелә, Алина Заһитова чыннан да яшь буын вәкиле. Чыннан да ул татар яшьләренең бер вәкиле. Мин татар булуым белән горурланам дигән сүзне әйтергә оялмаган ул. Милләтемнең көчле булуын беркайчан да онытмаска кирәк. Бар лаеклы җиңүләрем өчен Аллаһ Тәгаләгә, тренерыма һәм әлбәттә инде әти-әниемә рәхмәтлемен. Менә нинди яшьләр бар. Афарин, Алина дип әйтәбез һәр вакыт җае чыкканда. Идел журналының бу санында шулай ук сәнгать турында да бар. Әтнә театрында Фронтовичка дигән спектакль куелуы һәм рәссам Мөдәрис Минһаҗевның иҗаты һәм сугыш вакытында каһарманлык күрсәткән Рәхим Саттарны искә алу. Шаһинур Мустафин шундый язган, кызыклы итеп бу мәгълүматны, бу уникаль мәгълүмат, чөнки Җәлил белән бергә башлары киселгән 10 татар бар. Бусы инде 11-нчесе түгел, Җәлилне санаганда 12-нчесе. Ул май айында инде Җәлилчеләрне кулга алырга 2 ай калганда ук качып киткән, чөнки аның өстеннән донослар яза башлаганнар, аны фаш итә башлаганнар. Бу безне яклы түгел, бу безне Совет ягына ударга яза торган журналист дигәннәр. Рәхим Саттар Башкортстанның Чишмә районыннан шушы легионда чагында ул шигырьләр дә язып калдырган. Һәм легионнан качып киткәннән соң 4-5 иптәше белән аны куып тотып, кайдадыр огнемет белән яндырганнар дигән хәбәрләр дә бар. Рәхим Саттарның улы Ил Саттаров дигән билгеле галим финанс институтына эшли иде. Ягъни бу бик гыйбрәтле язма. Һаман да димәк өлкән буын, элекке буыннар үрнәк булып кала. Яшьләр бик аз дип әйтер идем. Аллага шөкер, анда Лайна дигән кызның Малай на белом барсе дигән клипын төшерүе турында әңгәмә бар. Һәм безнең студиябызда да кунакка килгән быел имтиханнар вакытында 399 балл җыйган Рамил Баһауиев белән әңгәмә, ул Зөләйха Камалованың 35 сорауына җавап бирә. Шулай булгач, яшьләр юк дигәндә дә бар, инде аларны күбрәк итеп туплыйсы, аларга барып җитәсе һәм аларны барысын да уятасы гына калды.